Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулина ва набиина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин, ва аля ман табиахум би ихсанин иля яумиддин, ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаһу вахдаху ла шарика лах, ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Я айюхаллазина аману иттакуллаха хакка тукатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Барча аләмләрнең Раббысы булган Аллаһ Субханаһу ва Таалагә хамду саналарыбыз, һәр күркәм мактау олуглауларыбыз булсын. Аллаһның хак хабибе, илчесе, Расуле, сөекле пәйгамбәребез Мухаммед Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәзрәтләренә, әһле бейтлары белән сахаба кирамнарына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән ияргән бәндәләргә, һәр төрле изгелектә ияргән бәндәләргә дә Хәер дуа, сәламләребез өммәтен гигән күңелләребездән туктаусыз салавати шәрифәләребез ирешсен. Шәһадәт итәм Аллаһдан башка иләһ юк, ул ялгыз, аның шәрики тиңдәше юк. Шәһадәт итәм, дөреслектә Мухаммед салләллаһу алейһи вә сәлләм ул Аллаһ Раббыбызның колы, бәндәсе һәм расуле икәнлегенә аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер дуасы һәм сәламе булсын. Аллаһ Раббул Иззә китабында әйтә, Иман китергән бәндәләр, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, мусульман булмыйча. Дин мөбиндә булган әзиз кардәшләрем, бүген безнеке Сәйдул Әйям, мөбарәк җомга көнедер. Рәҗәб аеның 12 көне 1439 һиҗри ел. Аллаһ Раббул Иззә бу көннәрне бөтен өммәтебезгә мөбарәк әйләсен. Һәм сафлары, калебләребезне сафландырып, нәфесләребезне тәзкия кылып, паклап, рухларыбызны тәрбия кылып, калебләребезне сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд алейһиссәламнең гүзәл әхлак сыйфатлары белән сыйфатларга, сыйфатландырырга һәм гүзәлләштерергә җөмләбезгә нәсыйп булса иде. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, сезнең игътибарыгызга сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд алейһиссәламнең хадис шәрифен тәкъдим итмәкче булабыз. Җомга намазыннан элек без аның мәтенен укыган идек. Бу хадис шәриф э, имам Муслимда, имам Бухарида килә. Муттафакун алей. Менә имам Бухариның риваятендә э, сезгә аның мәтенен тәкъдим иттек. Менә бу хадисне мин тәрҗемә иткән идем. Безнең Ана телебезгә шуны, иншалла, сезгә ирештерәбез. Хадисне риваять итүче Абу Һурайр. Ул әтә Абу Һурайрадан риваять ителә, Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Дөреслектә Аллаһ Тәгаләнең бер төркем фириштәләре бар, шулар юлларда йөреп, зикер итүчеләрне, Аллаһны яд итүчеләрне эзлиләр. Аллаһны зикер итүче бер кавымга, төркемгә, җәмаатка юлыккач, аларны тапкач, бер-бересенә килегез, эзләгәнегез биредәдер дип, бер-бересен чакырышалар, кычкырышалар, эндәшәләр. Вә зикер итүчеләрне күккә кадәр канатлары астына урап алалар. Күк йөзенә ашкач, Аллаһы Тәгалә асылында һәр нәрсәне белгәне хәлдә, Хәлендә аларга, Колларымны бәндәләрем, колларым, бәндәләрем ни әйтәләр? дип сорар. Фириштәләр аңарга, ягъни Аллаһ Тәгаләгә, сине тәсбих, субханаллаһ, сине тәкбир, Аллаһу әкбәр, ит, э, ягъни итәләр. Сине мактыйлар һәм олуглыйлар, ягъни тахмид һәм тәмҗид сүзләрен әйтәләр, дип җавап бирәләр. Бөек Аллаһ, алар мине күрделәрме дип сора, сорар. Фириштәләр, юк, валлаһи, ягъни синең белән ант итәбез, алар сине күрмәделәр, дип җавап бирәләр. Аллаһ Тәгалә, әгәр алар мине күрсә иделәр, ни эшләрләр иде, дип сорар. Фириштәләр аңарга, әгәр алар сине, ягъни Аллаһ Тәгаләне, күрсә иделәр, тагын да катырак сиңа ибадәт кылырлар иде, вә тагын да катырак сине олугларлар иде, вә тагын да күбрәк сиңа тәсбихләр итәрләр иде, дип җавап бирәләр. Бөек Аллаһ Тәгалә аларга, Минем колларым ни сорыйлар, телиләр, дип сорар. Фириштәләр, алар синнән җәннәтеңне сорыйлар, дип җавап бирерләр. Аллаһ Тәгалә аларга, Алар җәннәтемне күрделәрме, җәннәтне күрделәрме, дип сорар. Фириштәләр, юк, валлаһи, я Рабби, алар аны күрмәделәр, дип җавап бирәләр. Аллаһ Тәгалә аларга, алар аны күрә торган булса иделәр, ни эшләрләр иде, дип сорар. Фириштәләр аңарга, ягъни Аллаһ Тәгаләгә, әгәр алар аны күрсәләр иде, Аңа тагын да артыграк кызыгырлар иде, вә аңа тагын да артыграк, аны тагын да артыграк теләрләр иде, вә тагын да көчлерәк омтылырлар иде. Аллаһ Тәгалә фириштәләргә, алар нәрсәдән каршы миңа сыгыналар? Дип сорар. Фириштәләр алар җәһәннәмнән сиңа сыгыналар, дип җавап бирәләр. Аллаһы Тәгалә, алар җәһәннәмне күрделәрме, дип сорар. Фириштәләр, юк, валлаһи, синең белән ант итәбез, алар аны күрмәделәр, дип җавап бирерләр. Аллаһы Тәгалә фириштәләргә, әгәр алар җәһәннәмне күрсәләр иде, ни кылырлар, ни эшләрләр иде, дип сорар. Фириштәләр, әгәр алар аны күрсәләр иде, аннан тагын да катырак качарлар, анардан тагын да күберәк куркарлар иде, дип җавап бирәләр. Аллаһы Тәгалә фириштәләргә, Шәһид, гуаһ, танык булыгыз, мин аларны ярлыкадым, кичердем, афу иттем, дияр. Фириштәләрдән бересе, алар арасында бер адәм бар, ул алардан түгелдер. Ул фәкать үзенең бер эше өчен аларның араларына килеп калды дияр. Олуг Аллаһы Тәгалә әйтер, алар шундый кешеләр, аларның янында утырган кеше бәхетсез булмас. Ва фи риваятин лил муслими, менә Муслим хәзрәтнең риваятендә янәдән дә Абу Һурайра әйтә, менә шул хадисның мәтенен сезнең игътибарыгызга тәкъдим итмәкче булабыз. Ягъни мәтене бар, хәзер тәрҗемәсен. Аллаһ Тәгалә нең хафаза, ягъни саклаучы фириштәләреннән башка бер төркем, бер груһ гизүче, сәяхәт итүче фириштәләре бар. Шулар зикр мәҗлесләрен эзләштерәләр, эзлиләр. Эчендә зикр ителә торган бер мәҗлес, бер төркем бул, булганда, ягъни аны тапканда алар белән бергә яннарына утыралар, яннарына утыралар. Зикр итүчеләр белән күкнең арасын, ягъни тутырган, тутырганга кадәр фириштәләрнең бер өлеше башкаларны канатлары белән урап алалар. Зикр итүчеләр таралганда фириштәләр күтәрелеп күккә ашалар. Аллаһ Азза вә Җәллә иң яхшы белгәне хәлдә аларга кайсы җирдән килдегез дип сорар. Алар җир йөзендә Ге кулларыңның яныннан килдек. Алар сине тәсбих итәләр, субханалла. Тәкбир кылалар, ягъни Аллаһу әкбәр. Сиңа тәһлилләр әйтәләр, ла илаһ иллалла. Сине мактыйлар ва синнән сорыйлар диярләр. Аллаһ Тәгалә миннән нәрсә сорыйлар дия. Фириштәләр синнән җәннәтеңне сорыйлар диярләр. Аллаһ Тәгалә алар җәннәтемне күрделәрме дияр. Фириштәләр юк, я Рабби, диярләр, әйтерләр. Аллаһ Тәгалә җәннәтемне күрде, күрсәләр иде, ни эшләр иделәр, дияр. Фириштәләр синнән, ягъни э, синнән, ягъни э, Коткаруыңны телиләр, дияр. Аллаһ Тәгалә миннән аларны нәрсәдән коткаруымны сорыйлар, дияр. Фириштәләр утыңнан, я Рабби, диярләр. Аллаһ Тәгалә алар утымны күрделәрме, дияр. Фириштәләр юк, я Рабби, әйтерләр. Аллаһ Тәгалә Утымны күрсә иделәр, ягъни җәһәннәмне күрсә иделәр, ни эшләрләр иде, дияр. Фириштәләр афу кылуыңны, ярлыкануыңны, кичерүеңне соралар иделәр, диярләр. Аллаһ Тәгалә аларны ярлыкадым, ягъни кичердем, теләгәннәрен, сораганнарын үзләренә бирдем. Ва котылуны теләгән нәрсәдән аларны коткардым, әйтер. Фириштәләр, я Рабби, зикер итүчеләр арасында бер Гөнаһкар, гөнаһлы кол бар. Абдун хаттау, ягъни күп хата кылучы дигән күп гөнаһ эшләүче бар. Очраклы дигән, случайно, рәвештә генә яннарына, яннарыннан узганда алар белән бергә утырды, катнашып алды. Бөек Аллаһ Тәгалә Аны да ярлыкадым, аның да гөнаһларын кичердем. Алар шундый кешеләр, алар белән бергә утыручы кеше бәхетсез булмас, җәһәннәмгә кермәс дип әйтә. Дин мубинда булган азиз кардәшләрем, бу хадис шәрифнең рависы Абу Һурайр исемле сахаба. Аллаһ Тәгалә анардан разый булсын. Мусульман булудан элек аның исеме Абдушшамс, кояш бәндәсе, кояш колы дип. Мусульман булганнан соң Абдуррахман исемен алды. Бер көн киеме эчендә бер, ягъни мәченеп йөдертә иде. Үзен күргән хәлдә Расулулла саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу нәрсә дип сорагач, Абу Һурайра мәче, песи дип җавап бирде. Монарга карата син Абу Һурайра, ягъни мәчекайның, песинең әтисе дип сөекле пәйгамбәребез анарга шулай хитап итте, мөрәҗәгать итте. Ул көннән соң менә бу Конья белән танылды, Конья дип әйтәләр, кушамат белән. Һәм үзенең исеме, асыл исеме Абдуррахман онытылды. Үзенә Расулулла саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәзрәтләре бу биргән Конья белән хитап кылынуын, ягъни шулай аны анарга мөрәҗәгать итүен шуны хуш күрә иде Абу Һурайра. Абу Һурайра һиҗрәтнең 7 елында мусульман булды. Мәсҗиде Нәбәвинең Ягъни Суффа эчендә яшәп, Асхабу Суффа фәкыйрь мусульманнар арасыннан бересе иде. Ягъни иртә белән, кич белән Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән аерылмый иде. Анардан ишеткән хадисларны өйрәнергә тырыша иде. Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнең Дөньядан соң Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнең, ягъни соңгы 3 елында, хаятының, тормышының соңгы 3 елында биззат, ягъни үзе шәхсән һәм башка бөек сахабалардан ишетеп, тәкрарла, кабатлануы белән, тәкрарлары белән 5374 хадис шәрифне риваять итүче зат иде. Шулай итеп, сахабай кирамнар арасында иң күп риваять иткән хадисларны, хадис риваять итүчеләрнең равиларның бересе иде. Риваятләренең 609 данәсе һәм Бухари һәм Муслим хәзрәтләренең сахихларында муттафакун алейх хәлләрендә риваять ителенде. Ягъни үзенә бик күп хадис риваять итүен сөйләгәндә, муһаҗирлардан, ягъни Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт итеп күченүче кардәшләрем тиҗарәт, сәүдә, сәүдә белән шөгыльләнгәндә, әнсарлардан, ягъни Мәдинәдә мусульман булып яшәгән мусульман кардәшләрем, ягъни авыл хуҗалыгы белән, хөрмә үстерү белән шөгыльлән шөгыльләнә иделәр. Мин мин икән бер-ике аш кисәге бар икән, шуның белән тукланып, пәйгамбәребездән аерылмый иде. Ана анардан ишеткән нәрсәне күңелдән өйрәнергә тырыша идем, дип җавап бирде. Абу Һурайра хәзрәтләреннән 800дән артык сахаба кирам һәм табиин хәзрәтләре хадисларның равилары иде. Хәзрәти Умәрнең хилафәте вакытында мәгълүм булганча, башта Абу Бакр, аннан Хәзрәти Умәр радияллаһу анһум әҗмәин халифәләр иде. Пәйгамбәребездән калган дәүләтләрнең җитәкчесе, ислам дәүләте бит төзеде пәйгамбәр. Шуларның халифәләре иде. Менә Хәзрәти Умәрнең хилафәте, халифлыгы заманында, чорында, вакытында бер мөддәт, бер срок, бер вакыт Бахрайн да вали иде, то есть губернатором, наместником Бахрейна иде. Соңыннан һичбер идарә эшен, вазифасын кабул итмичә, никакие административные должности не принимая, которые ему были предложены со стороны халифата, Мәдинә Мөнәвәрәдә яшәде. Һиҗрәтнең 59 елында, 78 яшендә Аллаһның рәхмәтенә кавышты, радияллаһу ан, Аллаһ Тәгалә анардан риза булсын. Менә шундый Хак Тәгаләнең дустыннан, мукфируннарның беренчесеннән, Асхабу Суффадан иде Абу Һурайра. Бу хадис шәриф безгә шулай иреште. Аллаһ Тәгалә анардан разый булсын. Бу хадисның шархы. Хадисыбыз Аллаһ Тәгаләне зикер итүнең кыйммәтен ачыктан-ачык уртага куя. Аллаһ Тәгаләне зикер итүчеләр, ягъни кем Аллаһны зикер итүчеләр? Намаз укучылар, Коръән укучылар, хадис укучылар, Аллаһ Тәгаләгә дуа итүчеләр, гыйлем өйрәнүчеләр, гыйлем өйрәтүчеләр. Ягъни аларны зиярәт итү, аларның дәресләрендә катнашып тыңлау өчен вазифаландырылган фириштәләрнең барлыгын без бу хадис шәрифтән беләбез. Хадисның кайбер риваятләренә карата бу фириштәләр хафаза, ягъни ангелы-хранители әйткән саклаучы фириштәләрнең тышында булган шундый үзәнчелек белән сыйфатланган фириштәләр иде. Боларның дөнья күгенә кадәр, бер риваяттә аршка кадәр бер-беренең өстенә менеп, ягъни канатлары белән каплап, шушы бәхетле кешеләрдән башка фириштәләргә хәбәр биреп, менә килегез, зикер мәҗлесләрендә Аллаһның зикер итүче коллары бар. Килегез, аларның зикерләрен, аларның дәресләрен тыңлар өчен, шушы изге мәҗлестә катнашыр өчен бер-берсенә хәбәр бирәләр ул фириштәләр. Шул нәрсәне без хадис шәрифтән беләбез. Аллаһ Тәгаләнең колларының ни эшләгәннәрен алардан яхшырак белүче Аллаһ Тәгалә колларым ни әйтәләр? Ни хәлемдә сез минем колларымны таптыгыз дип Сорау бирде Аллаһ Тәгалә. Моның өстендә фириштәләр ни өчен Аллаһ Тәгалә шулай әйтте? Чөнки Аллаһ Тәгалә бер вакыт фириштәләренә әйтте: "Ва из кала раббука лил малаикати инни җалин фил арди халифа". Исеңә төшер, качан синең Раббың фириштәләреңә әйтте: "Дөреслектә мин җир йөзендә минем халифәм буларак кешене яратырмын". Әтәҗәлү фиһи ма юфсиду фиһи ва ясфику дима. Син бу җир йөзендә бозыклык кылучыларны, кан түгүченеме яратырсың, я Рабби. Ва нахну нусаббиху бихамдика ва нукаддису лак. Без сине тәсбих кылабыз, тәхдис кылабыз дип. Менә шуның өчен Аллаһ Тәгалә Алар каршы чыктылар. Ягъни без бит сине тәсбих, тәхдис кылабыз. Җир йөзендә бозыклык кылучыны, кан яратучыны яратырсыз. Нәрсәгә ул кирәк дип. Менә без сине мактыйбыз, сине тәсбих кылабыз. Бу Бакара сүрәсенең 30 аятында Аллаһ Тәгалә шуны хәбәр итә китабында. Аллаһ Тәгалә үзләренең зикр итүче коллары хакында фириштәләрдән сорау Сорап, җавапларын айны. Аларны, алар мине зикр итү да фириштәләрдән аергыз, аерылгысыз. Фириштәләр дә зикр итсәләр, менә шул колларым да мине зикр итәләр. Хәтта алар ул колларым шундый ихлас белән, шундый самимият белән, шундый күңел белән зикр итәләр, алар Сезнең кебек мине дә, җәннәтемне дә, җәһәннәмне дә күрмәделәр дип. Аерым-аерым сорау биреп, җавапларын ишетә Раббыбыз фириштәләреннән. Юк дип, юк дип әйтәләр фириштәләр. Сине дә күрмәделәр, җәннәтеңне дә күрмәделәр, җәһәннәмне дә күрмәделәр дип җавап кайтара. Һәм шуның өстенә Аллаһ Тәгалә аларны шул сүзләр белән зикерләрнең кадерләрен, дәрәҗәләрен, ул конларының кыйммәтен белдерә, күрсәтә. Аллаһ Тәгалә шунарга ишарәт итә бу хадис. Аллаһ субханаһу ва тәгалә бит карагыз, шуны да аңлата. Кешедә бит әлдә нәфис бар. Шайтан вәсвәсә кыла. Фириштәләрне бит шайтан вәсвәсә кыла алмый. Аларда нәфис юк. Менә Аллаһ Тәгаләне зикр итүче кешеләр, кем зикр итә, закирин. Алар шайтанның бу вәсвәсәсен бер ничә кәтергә читкә кагып, Аллаһның ризалыгы өчен шушы мәҗлесләрдә катнашалар. Менә шундый өстенлек бар ул колларда, ул бәндәләрдә. Ягъни бу хадистан тагы нәрсә нинди нәтиҗә алабыз? Җәннәт, җәһәннәм яратылган алар бар. Что рай и ад существуют сейчас. Не потом будут сотворены. Шул нәрсәне без өйрәнәбез. Менә хадиста күргәнебез кебек, иләһи сөенеч, иләһи шатлык, бәшәрат һәм вәгъдә бар. Ягъни Әгәр дә мине кем зикер итә икән, мин дә аны зикер итәм, Аллаһ Тәгалә әйтә. Мине бер җамаат эчендә кем зикер итә, мин дә аны бу җамааттан күркәмрәк булган, олуграк булган җамаат эчендә зикер итәрмен дип. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын теләп, Аллаһны зикер итүчеләр, тәсбих итүче куллардан Аллаһ Тәгалә хуш, алардан риза икәнлеген без беләбез. Зикер мәҗлесләрне табуны уйлаучы кешеләр нинди булса сәбәпләр белән менә шушы Зикр мәҗлесенә катнашалар икән, Аллаһның рәхмәтенә, ризалыгына, ярлыкавына шундый фазыйләтләргә ирешәләр. Менә мәсәлән, пәйгамбәребез әйтә, "Мәсәлу җалиси салих ва мәсәлу җалиси су", ягъни миск, хушбуй нәрсәне сатучы кеше белән утырдаш булу һәм кирк дигән кузнечный мех, киркне өрдерүче кеше белән бергә утырдаш булу хадисын китерә. Ягъни яхшы кешеләр белән яман кешеләр белән утырдаш булу. Яхшы кешеләр белән утырдаш, мәҗлестәш булса, я сатып алырсың мискне, я сиңа бүләк итә, я аның хуш исе тәнеңә, киемеңә сеңә. Кир көрдерүче, я синең киемеңне яндырыр, я сасы исе сиңа сеңәр. Менә шуның өчен менә Хум каумун ла яшка бихим җалисухум. Алар шундый халык, алар белән бергә утырдаш кеше бәхетсез булмас, җәһәннәмгә эләкмәс. Има Шайхул Ислам Имам Навави хәзрәтләре яза. Абдун хатта, ягъни күп гүнах кылучы, Әй кәфирул хатая, күп хаталанучы, күп гүнах кылучы кеше. Ва фи хазал хадиси фадилату зикр. Менә бу хадиста зикрнең фазиләте өстенлеге сөйләнә. Ва фадилату мәҗалихи, зикр мәҗлисенең фазиләте өстенлеге сөйләнә. Вал җулуси ма әһлихи, шул зикр әһеле белән бергә утыруның фазиләте сөйләнә. Ва ин лам юшарикухум, әгәр дә аларның зикрләренә катнашмасаң да утырып тору. Ва фадлу мәҗалисәти мәҗалисәти салихина ва баракатухум. Изгеләр белән бергә утыру һәм шул мәҗлеснең бәрәкәтенә өлешле булу хакында сүз, сүз бара. Бу хадис шәрифтә Имам Навави хәзрәтләре шулай ул нәрсәне аңлата. Әле бу хадистан без нәрсә өйрәндек? Аллаһ Тәгаләне э, үзен зикр итүче бәндәләреннән Аллаһ Тәгалә риза һәм хуш. Һәм фириштәләре каршында аларны яд итә. Аллаһ Тәгалә упоминает таких людей мәләул аля в высшем свете дигән. Мукаррабун, үзенә якын булган фириштәләре каршында зикр кылан ди, зикр итүче мәҗлестә катнашкан колларын, бәндәләрен. Тагы нәрсә, кайбер фириштәләрнең вазифалары бар. Алар Аллаһ Тәгаләне зикр итүчеләрне җир йөзендә эзләп торалар. Аерым бер вазифалары бар. Аллаһ Тәгалә тарафыннан алар шундый изге вазифалар белән вазифаландылар. Һәм фириштәләр Аллаһ Тәгаләне зикр итүче кешеләрне сөяләр, яраталар һәм аларны саклыйлар. Химая кылалар. Һәм Аллаһ Тәгаләне зикр иткән вакытта шул мәҗлестә катнашкан кеше шундый мәгънәви файдаларга ия, то есть духовную пользу получает. Һәм Аллаһ Тәгаләне чын күңел белән, ихлас күңел белән зикр итүчән итүче колларны Ярлыкый, кичерә гөнаһларын, афу итә һәм аларны алар курка торган нәрсәдән имин итә. Аллаһ Раббул Изза хәзрәтләре сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламны бу хадис шәрифен аңларга насыйп итсен. Һәм дә бу хадис шәрифтән Дәресләрне кабул итеп, аның нәсихәтләре белән безнең гомерләребезне гүзәлләштерергә, нурландырырга муяссар әйләсен. Без дә Закирин Аллаһа кәфира ва закират. Аллаһны күп зикр итүче ирләрдән, күп зикр итүче хатыннардан булыйк. Кайсыларына Аллаһ Тәгалә тарафыннан җәннәтләре һәм олы әҗерләре әзерләнде. Ва акулу кавли һаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونستهديه ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدع الساعة ما يطيع الله تعالى ورسوله فقد رشد وما يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله رب العزة хәзрәтләре әйтә дөреслектә Аллаһы Тәгалә һәм аның барча фириштәләре салават әйтәләр пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә. Сез дә иман китергән бәндәләр, Саллю алейхи ва сәллиму тәслима. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһның хак илчесенә, хабибенә салават әйтегез һәм буйсынып сәламләгез. Бүген бүген изге җомга көн. Турыдан-туры сөекле пәйгамбәребезгә безнең салават-и шәрифәләребез ирешә. Ул әтиләребезнең исемләрен зикер кылып, шул сәлам, салаватларыбызга җавап кайтара. Аллаһумма салли аля сәйдина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва барик ва сәллим. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең хадис шәрифен сезнең игътибарыгызга тагын тәкъдим итәбез. Расул Акрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Имам Табарани Му'җамуз Заваид э, китабында риваять итә, Ан ибн Умар радияллаһу анху, Абдулла ибн Умардан Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан. Ул әйтә, Каля Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһның илчесе әйтте. Иза дахала ахадукумул масҗид вал имаму алал минбар фала салата ва ла калама хатта яфрагал имам. Сезнең берәвегез һәркайчан мәсҗидгә керде икән, шул вакытта имам минбар өстендә бернинди дә намаз укымасын, бернинди дә сүз сөйләмәсен, имам хутбадан бушаганга кадәр. Умар ибн Хаттаб, әмирул мөэминин хәзрәтләре, качан Аллаһның йортына, мәсҗидкә, мәсҗидүн Нәбәвигә керә иде, сахаба-и кирамнар бөтенесе минбарга менә иде, бөтенесе намаздан туктала иделәр. Бу сөекле пәйгамбәребезнең һәм хуләфа рашидин хәзрәтләрнең сөннәте. Алейкум би суннати ва суннати хуләфа рашидин әл-мәһдиин пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә. Сезгә тиешле була ябышу, амәл кылу минем сөннәтем белән һәм хуләфа рашидин әл-мәһдиин Аллаһның һидаятендә тугрылыклы булган хәлифәләрнең сөннәтенә ябышырга кирәк. Абду алейхи бин наваҗиз. Азау тешләрегез белән булса да ябышыгыз дип. Сахаба-и кирамның мисалын кабул итик. Менә бу нинди әдәпсезлек. Имам хутба сөйли, баскан намаз укый. Хутба тыңлау ваҗиб, азиз кардәшләр. Сахабалар бөтенесе сөекле пәйгамбәребезне, бөтенесе Мәсәлән, хәзрәт Умар радияллаһу анһу кебек изге кешеләрне, Аллаһ Тәгаләнең дусларын тыңлый идек. Без дә алардан ибрәтләниек, аларның сөннәте буенча яшиек. Мән тәмәссәктә би суннати инда фәсади уммати фәләһу әҗру шәһидин фәләһу әҗру миәти шәһидин. Ибн Аббастан килә хадис шәриф. Сөекле Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтте, кем минем өммәтем фәсад эчендә, фәсад порча, бозыклык вакытында, бозыклык эчендә булган вакытта, чорда минем сөннәтемә ябышты икән, ул кешегә бер риваяте бер шәһид савабы, икенче риваяттә 100 шәһид савабы була. Шуның өчен бу сөннәт буенча амәл кылырга кирәк. Сөннәтне ташламыйк. Диндә бит әдәп, әхлак бар. Әдәпсез, әхлаксыз булсак, әгәр үзебездән фәтва бирсәк, үзебезне бер аллама итеп хис итсәк, үзебезне, о себе такого мнения, үзебезне без великий исламский ученый дип әйт, шундый мнениедә булсак, бит адашу була инде, азиз кардәшләр. Шариат бар, фикх бар. Кеше фикхны белмәсә, кеше шариатны белмәсә, үз юлы белән китсә, ул һәм үзе адаша, һәм башкаларны да адаша. Адалля ва удил, үзе дә адашты, башкаларны да адаштырды. Аллаһ Тәгалә бу залаләттән өммәтебезне сакласын, өммәтебезгә илм, хикмәт, мәгърифәт, нур, мәхәббәтен, ризалыгын, мәгъфирәтен Раббыбыз Аллаһ һәм рәхмәтләрен, һәм җәннәтләрен, һәм сөекле пәйгамбәребезнең шафаатын бөтен сөекле өммәтенә насыйп итсен. Аллаһумма архам ли җәми уммати Мухаммадин саллаллаһу алейхи ва саллям рахматан ама я Рабби. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссәламнең барча өммәтенә киң рәхмәтләреңне насыйп әйлә. Аллаһумма ансур уммати Мухаммадин саллаллаһу алейхи ва саллям. Я Рабби, сөекле пәйгамбәребезнең өммәтенә ярдәм ит. Аллаһумма агфир уммати Мухаммадин саллаллаһу алейхи ва саллям. Я Рабби, сөекле пәйгамбәребезнең өммәтенең гөнаһларын кичер. Аллаһумма фариж ан уммати Мухаммадин саллаллаһу алейхи ва саллям. Я Рабби, Хазрәти Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәтенең бөтен кайгы-хәсрәтләрен бетер. Аллаһумма аслих уммата Мухаммадин саллаллаһу алейхи ва саллям. Я Рабби, Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәтенең эшләрен ислах, төзек әйлә. Я муаллифәл кулуб, әлиф бәйнә кулубина ва аслих зата бәйнәна. И калебләрне өлфәтләндерә торган Раббыбыз Аллаһ, син дә безнең калебләребезне өлфәтләндер. Тәалифул кулуб ни'мәтләре белән ни'мәтләндер, араларыбызны ислах кыл. Раббана зидна илман ва фахман ва хилман ва альхикна бис салихин. Я Раббана, илмебезне Хәлемебезне арттыр, аңыбызны киңәйт һәм безне изгеләр белән бу дөньяда да, ахирәттә дә бергә тоташтыр. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһа ли ва ләкум. Шул сүземне әйтеп, үзем өчен һәм сезнең өчен ярлыкауны сорыймын. Ва акыймус салә. Җома намазын торгызыйк. Валлаһу я'ләму мә тәснаун. Аллаһ Тәгалә сез эшли торган эшләрдән хәбәре булган Раббыбыз. Җома намазының ике рәкәгать фарызын укыйбыз иншаллаһ.